язылып калган иде. Язмаларыгыз әйе. Менә сиңа исемнәрен хәзер язып алырсың да, шуларны бирсеннәр инде радиодан. Синең андый доступың бардыр бит андый. Тәртип радиосы бездә. Татмедиа. Ну, тем более тәртип. Тәртиптә булса әйбәт, аны бөтен халык тыңлый. Шуны биргеләсәң, бирер алдыннан миңа шалтыратып әйтерсең. Тыңла, тыңла дип. Анда менә дигән җырлар бар анда. Үзем язган, үзем уйныйм, үзем җырлыйм. Шуларны бирмиләр әнә ул ниләр, рисәләме кем әле ул? Хәтта белә ул мине бик яхшы белә, ул мине белә. Ансы башта. Ул миңа не столько миңа кирәк, сколько нитәгә. Менә бит нинди җырлар да бар әле бездә дип. Хәзер бит анда коточкыч көтүндә менә хәзер көтүләре белән әнә итеп кертәләр дә урамнан. Анда аның ятсына артыгы неграмотный, конечно. Син бит неграмотный кешеләр беләсең. Что такое грамотный кеше, что такое неграмотный. Давай менә монда бер матур име. Давай шуны эшлик. Давай үзе үзе. Шуны эшләсәк, син миңа бик зур ярдәм Үзләре белерләр. Мин менә Үзләре белерләр. Берничә ай эчендә популяр булып китәрмен. Кичер мине болыным сабый чакта. Синең куенда күп көч алдым. Еракларда сине уйлаганда, син дә сагада дип уйлап. Ну, Роберт Әхмәтҗановны беләсең. Куен кисәкләрендә көч алган бу миннән. Җыры бар аның. Давай шуны. Ул не столько миңа кирәк, сколько халыкка кирәк ул. Дөрес әйтәсез. Менә шундый әле гыйбрәтле тирән эчтәлекле җырлар да бар икән дип, аны кайбер кеше уйланып куяр ул. Ай бар икән. Тем более мин человек, теге урыс әйтмешли, известный дигәндәй, кем соң, кем соң ул дип сорамаячаклар. Камил абый, кайсы җырлар хәзер искә төшереп әйтә аласызмы? Төшерәм, төшерәм. Кишер болыным дип әйттегез бугай. Кишер болыным. Язып куя. Язып куям. Та икенчесе дә шул ук Роберт Әхмәтҗанов аны. Ансыдан да болыным турында тора, ничек була соң инде ул? Әллә бу талдым инде, тукта. Җырларым җылытсын дигән җырыгыз бар бугай. Менә җырларым җылытсын. Тик кайтса егет чагым. А? Тик кайтса егет чагым. Кайтса әгәр егет чагым. Кайтса әгәр яшь егет чагым. Юк, ялай озак күптән тыңлаганым юк иде инде, шул ятыла иде пленкада.